Надир машинаның артқы утыргычына сыңды. Әкеттәге кебек, шушы такси аны кирәкле урынга илтеп, бөтен проблемаларын хәл итеп куйсын да, бер минутта бәхетле итсен иде. Нәрсәне дөрес эшләмәде ул? Кайда, кайчан ялгышты? Качып йөрү егетлек түгел, бурычны үтәп куярга кирәк, дип мәктәпне тамамлауга армияга барып кайтты. Югары уку йортын тамамлап, кулына диплом алгач кына яраткан кешесенә өйләнде. Бер дигән туй ясадылар. 1 елдан соң уллары туды, 2 елдан кызлары. Башта кысан гына фатирда яшәделәр. Күңелле иде аларга. Эштән кайтып керүгә 2 бала 2 яктан муенына сылына. Балаларының шыркылдашып көлүләре бөтен арыганнарын юкка чыгара. Топтар фатирда кайшышлы уйнаулары әле дә сагындыра. Булган икән күңелле, бәхетле вакытлар. Соңрак, акчаны шәп эшли башлагач та, әтигә машина алып бирәм дигән сүзен үтәде. Ахыры гына үкенечле булды. Муеннан бурычка батып булса да, йорт салып чыкты. Төзү эшләре бетәр-бетмәстән түземсезләнеп, яңа йортларына күченделәр. Хатыны, зур итмә шуның кадәр, түләреңне уйла, дип әйтсә дә, тыңламады. Йорт чыннан да бик зур булды. Эшләп тора бит әле, гаиләсен дә тәэмин итәр, бурычын да түләр. Шулай дип уйлады. Түләгән дә булыр иде. Кем уйлаган, шундый матур тормыш бер көндә җимерелеп төшәр дә, кара көннәр килер дип. Булмады. Өмете акланмады Надирның. Тормышларының матурлыгына, үз йортларында яшәүләренә сөенеп яшәп ятканда, илгә афат килде. Бу афат сугыш башланудан ким булмады. Гөрләп эшләп торган заводларны туктатты, югары уку йортларын, мәктәпләрне яптырды, кеше бизнесны тезләндерде, күп кешеләрнең өметләрен юкка чыгарды. Күзгә дә күренмәгән вирус меңләгән кешенең тормышына үзенең төзәтмәләрен кертте. Ширгә сабыштырды, бүлдерде. Берәм-берәм тап-таза кешеләрне дә алып китә башлады. Меңәрләгән кеше эшсез калды. Алар арасында Надир да бар. Язның беренче көннәре иде, хезмәттәшләре белән бергә барысы да урамда калды. Өметсез, нурсыз, ямсыз көннәр башланды. Әле кайчан гына шаугыр килеп торган тормыш сүнде. Надир таксисның күпме көтәргә була, сездән 200 сум дигән тавышына сискәнеп китте. Яр буена килеп җиткәннәр икән. Монда килергә дип әйттеме ул? Әйткәндер, әйтмәсә таксист алып килмәгән булыр иде. Рәхмәт туган, сдача кирәкме? Дип таксистка вакытлык 300 сум акчасын түләп төшеп калды Надир. Яр буенда салкын. Башка вакыт булса шаугыр килеп торыр иде. Бер кем юк. Ир күзендә алмый дулкынланып торган су өстенә карады. Кап-кара булып торган су астына чумаргамы әллә? Бер проблемасы калмас иде. Көче бар, башы бар, эше дә, акчасы да юк. Ничә ай инде бәрелә суыла хәлләрнең уңай якка борылып алуын көтәләр. Тагын күпме көтәрләр? Дусларына бурычларны ничек түләп бетерер? Кредит оформить итәсе калган дип ничә тапкыр үкенде Надир. Әйтте Гөлгөнәсе, кешедән бурычка алма, дусларыңнан бигрәк тә, очрашкан сайын үзеңне гаепле кеше кебек тотарсың. Вакытында түли алмассың, дуслыгыгыз бетәр. Ал кредит, җайлап түләрбез, минем әти белән әни дә булышырга торалар, диде. Үзем беләм, дип кул гына селтәде. Үзе белә имеш.
Кай вакытта гомер иткән хатынның сүзенә дә колак салырга кирәк икән. Бер баш яхшы, ике баш тагын да яхшырак, дияр иде әтисе исән булса. Кинәт кенә телефоны дуй килеп шалтырай башлады. Арслан. Алыргамы, алмаскамы? Надир җаны вакланып баруына үртәлеп дустына җавап бирде. Сәлам, Арслан. Тыңлыйм, дустым. Шулаймы ди? Ярар, тырышырмын, дустым. Шушы 3 көндә бу мәсьәләне хәл итәрмен. Син дә сау булып тор. Надир башын артка ташлап, караңгы күк йөзенә күз салды. Йолдызлар аз, артык җимелдәмиләр дә. Аларның да проблемалары була микән? Бардыр. Бу тормышта проблемасыз яшәп була димени? Күктәгеләрдә дә җитәрлектер ул проблемалар. Кесәсендәге телефон кабат дулый. Сәлам, инсан. Сәлам, дустым. Шулаймыни? Тырышырмын, дустым. Шушы 3 көндә хәл итәрмен, дустым. Син дә сау булып тор. Хәзер илһам белән Кәрим шалтыратыр. Шулай дип уйлап та бетерә алмады Надир. 3 көн. Каян? Ничек? Нигә алдады инде? Таба алмаячагын белеп торып. Надир юк. Үлде ул. Менә әле генә тирән суга сикерде дияргә дә сикерергә инде. Надир ярга таба омтылыш ясады. Гаиләсе? 2 баланы алып яшәп торырга улга әти-әнисе янына кайтып киткән Гөлгөнәсе нишләр? Хатыны белән бик яратышып яшиләр бит. Надирның әҗәтен сорап Гөлгөнәсенә, балаларына якты көн күрсәтмәсләр. Юк, аларны ничек калдырып китәсең? Ир кеше бит син, Надир. Бу хәлләрдән качарга түгел, чыгу юлларын эзләргә кирәк. Егет бул, уйла, һәм ул куллары белән чигәсен кысып тотып шүгәләп утырды. Нәрсә, брат? Хәлең шул кадәр авырмы? Надир теләр-теләмәс кенә башын күтәреп карады. Аның каршында бөтен сакал баскан, алагаем зур гәүдәле ир басып тора иде. Мизгел ишендә Надирның башыннан бомж ахры. Буларны шәһәрдән сибереп түккәннәр иде түгелме соң? Дигән уй үтте. Үзе яхшысынмыйча җавап бирде. Син уйлаганнан да начаррак. Сөйлә, бәлки мин ярдәм итә алырмын. Син миңа кеше көлдермә, зинһар. Алай димә, брат. Төрмә белән язмыштан көлмә диләрме әле? Мин көлмим. Тик син миңа ярдәм итә алмыйсың. Рәхмәт, кеше. Шулай да сиңа минем проблемалар кызыкмы? Проблемалар бер кашында кызык булмый. Сөйлә, син сөйлә. Минем бүгенге көндә дусларыма миллионлаган әҗәтләрем бар. 3 көн эчендә кайтарып бирергә кирәк. Минем хәтта эшем дә юк. Син вообще илдә ниләр булуын беләсеңме? Буасы йырылды Надирның. Шушы кытсыз әдәмгә эшендәге бар хәсрәтен сөйләп биргәнен сизми дә калды. Бомж Надирны бүлдерми тыңлап торды да сүзсез калган иргә туры карап. Син миңа ошый башладың, брат, дип аның янына шүгәләде. Бөтен бәхетсезлегеңдә үзеңне гаеплисең икән. Синдә өмет бар әле. Алайса, монда синең кебекләр күп килә. Барысы да хатыннан башлап президентка кадәр гаепли. Төпләп уйлап караганда гаеп һәркемнең үзендә. Икесе дә тын калдылар. Нәрсә тынып калдың? Я, сөйләдем барысында, ничек итеп ярдәм итә аласың? Дәшмисең. Шулай шул. Миңа беркем дә ярдәм итә алмаячак. Син, тем более. Зрә сөйләдем, вакыт әрәм итеп. Надир торып китмәкче булган иде, бомж беләгеннән тотып туктатты. Син ул кадәр бетеренмә. Менә миңа кара. Яшәргә йортым,
Кесәмдә акчам юк, әмма үземне бәхетсез димәс идем. Җир йөзендәге бөтен явызлык акчадан килә. Шунысы сәер, моны беркем дә аңламый. Акча, кайчандыр мин күп акча барлыгын да белмидем. Күлмәк, трусик, носки ише нәрсәләрне юып кию юк, бер кием дә ыргытам чүплеккә. Шибәр кыз белән затлы ресторанда утыру өчен чит илгә очырга махсус самолет тотам. Дурак. Бик күп иде минем акча, дусларым да. Хәзер минем суқыр бер тинем дә юк, дуслар да. Акча бетте, дуслар юк, ә мин һаман яшим әле. Бәлки мин сиңа башка төрле ярдәм күрсәтермен. Надир сүзне дәвам итәргә теләмәде. Яңа танышканының акыл сатуына ачуы килде. Сикреп торды да, сау буллашмый да китеп барды. Минем исемем Андрей, дип кычкырды бомж. Надир ишетмәгәнгә салышты. Ярдәм кирәк булса монда кил, минем исемем Андрей, дип кычкырды иркабат. Надир туктады да борылып карады. Кем белә, бәлки тиздән мин дә аның кебек йорт җирсез калырмын, дип уйлап куйды. Сау бул, дигән кебек кулын булгады да тиз-тиз атлап китеп барды. Иркабат, мин сиңа ярдәм итәрмен, кил, дип кычкырды. Урамда бер кеше юк. Ара-тирә патруль машиналары гына узып китә. Бер кеше туктап Надирның документларын тикшерде. Пандемия вакытында тәртип бузган өчен 2 тапкыр штраф яздылар. Языгыз айда, языгыз, кагаз күтәрә ул, дип уйлады. Надир машинасы белән чыкмагына үкенеп. Хатыны белән сөйләшмәкче, аның ягымлы тавышын ишетеп, күңелен юатмакчы булды. Зарядкасы бетеп, телефоны сүнгән икән. Гаиләсен авылга җибәреп ялгышты. Моңарчы бер көн айырым тормадылар. Хәзер буш йортка кайтасы да килмәй. Суга сикрәсе калган икән. Болай килеп яшәүнең ни мәгънәсе бар? Авылга кайтса, сыендырырлар. Анысына шикләнми Надир. Тик әби белән бабайның сыртын кимереп яту аның өчен бик зур хурлык. Үзенең әтисе белән әнисе исән булса, ике дә уйлап тормас, алар янына барып, киңәш сорар иде. Алар ике дә уйламыйча ярдәм итәрләр иде. Шундый иде алар. Надирның йөрәге сулкылдап әрни башлады. Әтисе белән әнисен бер көндә үз куллары белән кабергә индерде бит ул. Күпме үкенде әтисенең туган көненә машина бүләк итүенә. Гомер буена йөрәгендә иң зур үкенеч булып калыр. Ничек шулай кайгыдан йөрәге ярылмады? Хатыны, 2 баласы, без сине бик яратабыз, синең гаибең юк, безнең хакта да онытма, дип тормасалар, үзенә берәр хәл кылганда булыр иде. Ә хәзер гаиләсе янында түгел. Әллә шуңа да бик авырмы? Бүген үк яннарына кайтып китәр иде. Мискин кебек, ни йөзең белән кайтып керергә кирәк. Үзең эшсез бул, дәрвиш кебек кесәңдә бер тин акча булмасын. Күп уйлый торгач, Надирның кылт итеп исенә төште. Ел башында аларның оешмасы мәҗбүри диярлек бар хезмәткәрләрен страховкалаган иде. Хуҗалары Мөниб абый, нәрсәдән генә үлсәгез дә, гаиләгезгә акча бирәчәкләр, тик үлем очраклы булырга тиеш, диде. Надирга канатлар үстемени. Әгәр дә ул үлсә, хатынына зур сумма акча түләячәкләр, һәм ул шуның белән Надирның әҗәтен түли алачак. Батып барган кеше саламга ябышкан кебек, бу уй Надирга канатлар үстәде. Иртән иртүк элекке хуҗасы янына барырга да страховка акчасының күпме чыгасын белергә, аннан соң калганын хәл итеп бетерергә. Мөниб абыйсы Надирны караңгы чырай белән каршы алды. Эш юк, акча юк, мин сине белмим, син мине белмисең, юллар айрылды.
Үз көнеңне үзең күр, диде ул кабинетына кергән Надирга күтәрелеп тә карамыйча. Балалар бар бит, аларны ашату минем бурыч, диде Надир, сүз башларга җайлы булсын дигән кебек. Хәерчеләргә ашарга өләшә торган оешманың телефонын бирәм. Миннән икәнеңне әйтеп шылтырат. Аңкылдан килгәнче ашарлык ризык китерерләр. Әле пандемия башланды гына бит. Инде соранып йөри башлагансың. Килешми, егет, килешми. Акча эшләүнең юллары бик күп аның. Дөнья беткәндә дә бетми торган эшләр бар. Үзегездә эш юк дисез бит. Сәбәбен дә беләсез. Мин страховка турында белешмәкче идем. Теге вакытта әйткән идегез шулай. Мин кинәт үлеп китсәм, хатыныма күпме акча чыгар икән дип белешергә килгән идем, диде Надир, тәмам кешелектән чыкканын тоеп. Карасын Мөниб абыйны. Әллә нишләгән бу? Мондай түгел иде ул. Надир аны яхшы күңелле, кеше хәленә керә торган хуҗа дип белә иде. Әле монда өстәл артында киерилеп утырган кеше бөтенләй аңа охшамаган. Остыртын карап, Надирның бөтен хәлен алды. Ир маңгайына бәреп чыккан тирләрен сөртә-сөртә урындык читенә утырды. Дусларына зур бурычы булуын, аларның тиз көннәрдә әҗәтен кайтаруын талап итүләрен сөйләде. Ялынып диярлек, ярдәм итүен сорады. Бу дөньяда кеше сүзенә карап, нидер сораудан да авыр бер ни юк икән. Надирның сүзен ишеткәч, хуҗа кеше башта аптырап карап торды, аннан соң исенә төште ахры, башын артка ташлап шаркылдап көлеп җибәрде. Надир күңел түреннән ташып чыккан нәфрәт хисен шак тоеп калды. Сабырлык кирәк, сабырлык. Ул бит монда ярдәм сорап килде. Мөниб абыйсы ничек көлә башласа, шулай кинәт кенә туктады да, боз кебек күзләрен Надирга төбәде. Сафсата, шып-шын сафсата. Үзеңнең ни сөйләгәнеңне аңлыйсыңмы син? Шаярып әйткән сүзне шынга алып йөрмә моннан соң. Дивана булырсың. Күпме әҗәтең бар? 10. Хуҗа кеше сызгырып җибәрде. Үзең хәерче бул, үзең җырлап йөр, дигән ди берәү. Ул йортыңны кесәңә шамалап салырга булмадымы ни? Бай баласы кебек кылынмасаң, хәзерге яшьләргә барысы да бүген үк кирәк. Кызусыз. Мин синең шикелле вакытта баракта яшәдем. Утын ягып та җылынмый иде. Иртән юрган астынан чыгасы да килмәй, чәйнектәге су каткан. Ә сез миллионлаган әҗәтләргә керүдән дә курыкмыйсыз. Каян килгән кыю егетләр? Нигә килде инде ул монда? Хуҗасының морален тыңларгамы? Буларны Надир үзе дә аңлады инде хәзер. Аңа мораль сөйлисе юк, ярдәм сорап килде ул монда. Белә бит ул хуҗасында эшнең дә, акчаның да бер кашанда бетмәвен. Тавык чүпләсә дә бетмәячәк акча өстендә утыра ул. Хуҗасының караңгы эшләрен тыйшанмавын да белә. Хәзер суфиланып утырган була. Шәһәрдәге иң бай кешеләрнең бердән бер улы яшәтерсең аны баракта. Бәлки, борынгы заманда бабасы яшәгәндер. Нишләтергә инде сине? Үзең беләсең, хәзер уңга сулга акча өләшә торган вакыт түгел. Мөниб абыеңда кажунни банк дип беләсеңдер. Акча юк, тойсы акча бар. Бар ул акча, но сиңа бирә торган түгел. Извини, каждый мескенгә акча өләшеп утыра алмыйм инде мин. Нәрсә монда мәҗрәп утырасың? Ашка килгән карчыклар кебек. Ипи алырга гына акчаң бардыр? Надир хурланып башын түбән иде. Үзен дөньядагы иң актык әтрәк әлем ахмак бәндә итеп тойды. Элекке хуҗасы өстәл тартмасын актарып, бөгәрләнеп беткән 1000 акча табып, Надир алдына ыргытты. Бүгенгә шушы җитәр. Иртәгә ашка үләсең килмәсә, эшләп ашарсың. Әйдә бар, юлыңда бул. Синнән башка да баш каткан. Моның кадәр түбәнсетүдән ни үле, ни тире хәлдә булды Надир. Урындыктан көч хәл белән торды. Бөгәрләнгән 1000 акчаны өстәлдән алып, элекке хуҗасының битенә ыргытасы килде. Ярамый. Китәргә кирәк. Аяклары атламас булды. Мондый хәлгә төшәрмен дип уйлап та карамаган иде. Төшерә икән язмыш. Синең теләвеңә карамый икән.
Нигә мондай хәл килеп чыкты? Моңарчы стабильны барган тормыш нигә кирегә китте? Юклы барлы 2-3 ай эчендә ил хәерчеләндеме? Юктыр. Кара күпме йортлар төзиләр. Биек катлы йортлардагы фатирларны төзелеп биткәнче үк сатып алып битереп баралар диләр. Әле алай гына да түгел, шәһәр читендә күпме бистәләр калкып чыкты. 2-3 катлы йортларны да сата алмый интекмиләр. Һәрберсенең хуҗасы бар. Димәк, кешедә акча бар. Бездә хәерчеләр юк. Юк икән, нигә улайсы хәерчеләр, мискин җаннар белән дөнья тулды. Интернетны ачып карарга куркырлык. Һәр кем үзенә кул салу турында хыяллана диярсең. Шул ук зар, шул ук хәсрәт, оешмалар ябылган, эш беткән, акча юк, халык кырыла. Әллә исән чагында берәр органын сатыргамы? Бер җирдә уртканы юк, җин кебек таза кеше бит ул. Бүген үк берәр газетага белдерү бирсә, менә хәзер үк. Чарасызлыктан соң шигенә җитеп килгән Надир үзен ярга дулкын чыгарып ташлаган балык кебек хис итте. Әле бер якка ташлана, әле икенче якка. Гөлгенәсе белән ял итәргә диңгез буена баргач, комда яткан дельфин баласын күреп, ярдәм итүләре исенә төште. Ул көнне дулкынлар бик көчле иде. Зур дулкыннар дельфин баласын ярга чыгарып ташлаган. Үзе кичкенә булса да, яр буендагы комда яткан шактый авыр дельфин баласын күтәрә алмагач, тәгәрәтеп суга җибәрделәр. Анысы суга төшүгә шук малайлар кебек су чәчрәтеп уйный башлады. Киткәннән соң кире килеп, үзен коткаручыларга су чәчрәтеп китте. Үзенчә рәхмәт әйтү булгандыр. Надир белән Гөлгенә балалар кебек шатланганнар иде шул чакта. Кемгәдер ярдәм итү, аның гомерен саклап калу күңелгә искиткеч рәхәтлек биргәнен икесе дә тойганнар иде. Дельфин баласы алар кайтып киткәнче 10 көн рәттән ярга бик якын килми, ерактан гына күренеп, су астыннан өскә сикереп, сәлам биреп китә торган булды. Әллә ниләр искә төшә. Булган икән матур вакытлар, кадерен генә белмәгәннәр. Шөкер итәсе урынга зарланылган. Хәзер инде авыр вакыт, кеше зарланырга курка, үлмәгән бит әле, тәнендә җаным бар дип уйлый. Исән булуына шөкер итә. Элек шуңа баш җитмәгән. Күп уйлаудан Надирның башы кабарып чыккандай булды. Буш өенә кайтып шишенмичә генә диванга ауган ир торды, көзгедән үзенә күз салды. Башы кабармаган икән үзе. Шулай да күз төпләре каралып, асылынып төшкән. Картайгансың, Надир. Ярты ел эчендә шундый хәлгә төшкәнсең. Ир ванна бүлмәсенә кереп, кырынып чыкты. Сакал-мыек баскан бомж исенә төште. Миңа да аның хәленә төшәргә күп калмагандыр дип уйлап куйды. Тагын бер кат яхшылап уйлаганнан соң хөкүмәт басмасына эшләүче таныш редакторына шылтыратты. Күп еллык дус, тираж ярга күп тапкырлар ярдәм иткәнем булды. Булышмый калмас дип уйлады. Теге баштагы дусты аның сәламен теләр-теләмәс бик коры гына алгач, фикрен җиткерә алмый асбиланды. Көч хәл белән йөреп чыкты. Үз дәрәҗәсен яхшы белгән баш редактор Надирның шалтырауын явны көтмәгән иде. Үтенечен ишеткәч сызгырып ук җибәрде. Син нәрсә, акылдан яздыңмы әллә? Шундый белдерүне мин ничек газетага бирим? Хөкүмәт дәрәҗәсендәге кешеләрнең фотолары чыга торган газетага шундый белдерү. Нәрсә уйлап чыгардың инде? Уйлап чыгарырсың да. Әҗәтләрем күп бит. Күп мәҗәтең бар. 10 мең өчен бөер саталар димени. Үзем биреп торам, ай азагына кадәр. Кирәк дисәң, хәзер үк кил. Миллион. Нәрсә? Аңламадым. Әҗәтем 10 миллион. Алло, ишетелмә башлады. Пип, пип, пип.